заманда yaşayandı bir. Kiş dostum, halaran işi kayt gün özlemin. Akran gana, biz yolum bilen baramin. Akran gana, şırla bibi, ey. Dostum, halin nişek? Mene şolay, mene şolay, mene şolay, mene şolay, mene şolay, mene şolay, mene. Şolay, mene şolay, mene şolay. Ayda yaşa. Daha nasıl aytasım kille, köpsüz gerekme bu jirde, köpsüz, yoksuz. İki kız, iki söz, ko'ngil bilan ishlasang, bir kimni qilolmasam, o'z yo'lim bilan borsam, o'z yo'lim bilan borsam. Haydi, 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 come on! Haydi şayap, haydi şayap, haydi şayap. Mene şolay, mene şolay. Haydi, şayap, haydi şayap. Qarşılıq oyunun olub barışısı Ruslan Farisov. Дышать türkümü alkışlar. Молодцы, aferin. Hayırlı iş tamaşaşı, hayırlı iş televizor qaravçılar. Selam. Nihayet dostlar, Zur festival oyunu kelip de жетті. Siz küttünüz mü? Siz küttünüz mü? Elbette barımızda küttük. Çünkü bu bizning 5-şi Zur festival. 5-şi sezon. Benim üstümde 5-şi yana kostyum. Yok indi şu yerden bu kostyumni men finalga tiktirdim. Kim qaradı finalni? Jüri bu bik kızıklı bugün. Bik kızıklı çünkü jüride bugün birinciden ul özü de КВН oynagan, Totar КВН'da oynagan, Totar КВN Jilma komandasında şulay bit oynadың sen anda. Şollu yigiti bizning Totar Ligasının Ayda Şoyar proyektinin dostu Aydar Qisamuddinov. Aydar. Ayda Şoyar proyektinin oluşturğısız jüri ағзасы, imi? Şulay деп әйтергә була инде, bir-iki oyun ул. Нәрсә ул? Ошибка, bir oyun. Тик bir oyunга гына келе алмады ул. ТНВ каналы олып баручысы, Айваз радиосы телеграм каналын булдыручысы Айваз Садыров. Тоғын бүгін жюрида Ayda Şoyar топшығының жетекшісі. Өзі де КВНщик, өзі де шояртушы, олып барушы да еді ол. İjat kişisi indi. Ramil Agdiyev. Ramil, sen былай көрсеттің бит, мыннан көпкіне командалар оқша, как будто оқша көрділер. Бүгін бит оқша ойнатыла. Сен как будто құтыртасың аларына. Но, шын айтканда Рамил юрек көрсетті ұлтығы заманша. Білесіздер битінде барығызды? Юрек бұл. Так, тоғын. Кім бүгін жюрида? Қазан шәһәре башқарма комитетінің балалар һәм яшьләр белән эшләү комитеты рәисе Загидуллина Алия Рөстәм кызы. Хәзер сез нишләрсез микән? Рәсәйнең ат казанган, Татарстанның, Башкортстанның халык артисты Салават
Фәтхетдинов! Мен, Салават абай, мен бұлай бол, тұрырға тиеш. Стоять! Стоять! Ограждение саман. Так, яры, жюрилар білән тоныштық. Хәм бізнің уйыныбызны официаль яқтан матур иттеріп ашып жіберер үшін мин сәхнәгә чакырам. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, солымнар һәм финанс комитеты рәисе урынбасары, Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия әгъзасы Нагаев Камил Әзгат улын каршы алыгыз. Хәерле кеш, хөрмәтле балалар, тамашачылар, хөрмәтле жюри әгъзалары, дуслар, Рамин. Менә бик зур рәхмәт шушындый матур кичәгә чакыруыгызга. Беренчедән сезгә Дәүләт Советы рәисе урынбасары һәм безнең республиканың рәисе каршындагы татар телен һәм башка милләт вәкилләренең туган телен саклау һәм үстерү комиссия җитәкчесе Марат Гутыш улы Ахметовтан сезгә зур күп кайнар сәлам һәм рәхмәтләр. Бик зур эшләдек, чөнки хәзер шушындый яшьләрне шулай татар квена җәлеп итү, ул бик зур эш. Шуның өчен сиңа, синең командаңа, кемнәр белән син эшлисең, жюрига, менә шушындый эшләр эшләгән сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә Алла бирсә, безнең комиссиясы шундый зур эшләр белән хуплап барыр дип уйлыйм. Шуннан да бик зур эшлисез, бик зур рәхмәт. Бүген бәйрәм яхшы гына, уңышлы гына үткәрегез менә КВНны. Монда күбесе күп кенә ташлар мия килеп, Камил Әсгәт, сез жюри әгъзалары түгелме? Юк, мәйтәм, мин карап торучы гына. Ана Салават абыегызга мәйтәм, нитегез, мөрәҗәгать итегез, кая урын аласыз килсә. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Рәхмәт сезгә. Камил абый, зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Камил абый. Ну нәрсә? Жюри әгъзалары әзер, тамашачы әзер, тақымнарыбыз, ягъни командаларыбыз, тақымнарыбыз әзер. Башларга да була минемчә. Әмма дә ләкин біз гадәттәгечә уеныбызны тик бу сүзләрдән соң гына башлыйбыз. Тақымнар, біз булдырабыз. Рәхмәт. Узатам тақымнарны, әйдәгез. Шундый матур иттереп, күп иттереп чыктылар. Монда барысы да монда. Ярый, алар хәзер әзерләнәләр. Әлбәттә, хәзер аларга реквизитларын алып, микрофоннарын алып, бүтән фикерләрен туплап, тагын бер тапкыр чыгыш ясарга. Мин әлегә рәхмәтләр укыйм. Бу инде тоже безнең гадәттәгечә иң баштан мин укыйм, сез алкышлыйсыз. Менә шундый тандем безнең бүген. Татар лигасын, әйдә шаяр Татар лигасының оештыручылары киттек. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар теле һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия. Вот менә аларга зур рәхмәт. Тагын бер тапкыр зур рәхмәт. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы. Зур рәхмәт. Бүтән дөнья татар конгрессы. Зур рәхмәт. Һәм Татарстан Яңа Гасыр телеканалы, зур рәхмәт аларга. ТНВ. Так, хәзер инде без башлап җибәрсәк тә була. Бүген безнең бүтән уен блокларга бүленгән. Хәзерге блокта үзләренең районнарында җиңгән командалар, беренчедән, икенчедән алар яшь буенча өлкәнрәк калган уенчыларга караганда. Шуңа күрә без аларны беренче булып куйдык. Тагын бер аргумент алар ягына, чөнки алар барысы да үзләренең районнарында яки җырчылар, биючеләр, алып баручылар, клуб җитәкчеләре, иҗат кешеләре инде. Иҗат кешеләре сәхнәдә алар үз үйләрендә кебек дип әйтергә була. Каршы алыгыз, Сарман районыннан Дөбер Шатыр такымы. Алар башлыйлар, без алкышлыйбыз. Киттек! Бүген сездә кунакта Дөбер Шатыр.
bizniki. Bu bizning yaşık şaqlarım, töbür şatır biz keldik. Bizning alda qo'tiqlar jeng maqsad qoladi. Alqishlarga siz ko'magiz, töbür şatır qozonda. Qozon selam. Bulan şeşekleri. Malay bilen enisinin engemesi. Yani qora ko'garishin ipi berali. Ayda ipi sizgina aşağı. Bas. Sarman WhatsApp chatlarından bir ko'rinish. Военкомат qarına ekipaj kelib to'xtadi. Priyoraga qarshida ishlamay. Bozor qarshida priyora kelib bosdi. Bir qoidada qo'shib bo'lmay bulardan. Yarar. Sarmanga qaytamali. Yoliydan. Начальник ГАИ Сарманда беседкада yol ite. İlkinler беріңіз. Или bizde medisina alğa ketken. Көз алдығызға кетірегіз шәқси клиникада болған бір хәл. Доктор, тішді алдырырға еді. Дару білән алабыз мы? Дару неше сум тұра? 10 мың? Yok, ayдагыз дарусыз ғына. Айса, отырығыз. Матурым, ұты. Бас. Hürmetli dostlar, bizning endi шығышыбыз ақырына якынлашты. Ләкин шуңа да қарамастан, bizning әлі әйтәсе сүзләребез бар. Туған еліне ярат, туған теліне ярат, әйдә бірге шаят. Biz bitəli yaşlı gel qat, tuğan eline yarar, tuğan teline yarar, eydə birgə şayar, şiğu girmi yolansat, hey! Bazar! Rəhmət! Alqışlar Sarman Dömür Şatar. Qarşı alığız Zey rayonundan Zey kızları. Alqışlayız. İstemesiz sahnede Zey kızları. Tatarstan'ın medeniyet başkalası Zey. Bilesin kilse Alabuğa Tataristan'ın medeniyet başkalası. Anda üzü Marina Tsvetaeva ölgen. Bizde de uzak yaşamaz idi. Kızlar başlayız. Biz medeniyet hizmetkarları bularak Sabantoy bizning kulda. Kızlar, eyde güzeli, bu yılgı saban tuyunu yana formatta yasıyız. Büdjet 5.000. 5.000? Kızlar minen tekdim. Eydegiz bu yıl epteşni sразу marinovать bağanaga koyabız. Niğahay. Bari bir günü bu yıl koyaşlar şul halge kalabilir. Так, bu yıl kotıktan akşa jüyü yasamıyız. Koyan jiyabız. Холықтан? Kızlar, soң bizde bir 5.000 var. Kakras, bulemiz. Ahırdan, rəhmət sözlərin bizge buluşkan hürmetli kişilerge eytesi kile. Rustem Ralifoviç, Fyodor Petrovich, Marcel Demьянович, Artyom Anatolievich. Bu alarının irleri. Kapet alır sabır. Zey kızları. Tak, devam edemiz. Kilesi takım. Şirimşen'den. Şirimşenler var mı bunda? Mişerler! Mişerler mında mı? Var. Вот siz dürtevgene ышанмайм. Не может быть, чтобы мындай дүрткіне мишер отырсын. Көбірек, ана, шыға барсалар, мен, яра, айтам енді, мен. Шыннан да келесі
Takım Şirimşen'den biznikiler dip atalar. Şuna göre aydagız, biznikilerini sıman, mağdur itirip, güçlü alkışlar bilen karşı olabız. Biznikiler Şirimşen. Bugün bizde festival, biz Kazan'da kızdırabız. Eyde bir gelsin şayar, biz elbette buldurabız. Kazan, selam! Bugün mında şep bulaşak. Bizning bilen bir sahnede respublikamızning legendar artisti. Asintoşu Şirmişen'deki mi? Atı birinin Grek, tanin Üzbek. Asin ne akılmışsın? Danir, ne akılmışsın diyeyim? Kızlar bu danir misin? Sabire! Kılda vay! Ay yara özel silettirmeyeyim. Bu danir İskazan Express buldu bu şu. Şimdi zah silettirmeyeyim. Eyda geçirmiş eder. Period! Kızdırabız! Гадәттә шәһәр халкы иске киемнәрен авылга кайтарып куялар. Менә бакчада күренә инде аннары кемнең кем булып эшләгәне. Ay, bu yıl berenge bigre küp buldu. Etmedi, biller de bitti. Nişikler jıya bitirir biz tolika. Ene bitkili. Мин айыплатты, обязательно булай чыгыргайдымысың? Şüple de vay. Şüple. Сезнең өчен безнекеләр. Рәхмәт! Ну, biznikiler, Şep mi? Şep, молодцы, әфәрин biznikilerге. Devam etemiz. Мишәрләр турында сұрағанда, сөйләшкәндә, киләсе команда шула, yok Мишәрстаннан дип әйтергә була. Нурлат! Ну, барыбыз да белә, Нурлат! О, Нурлатлар бар. Нигә Мишәрләр сұрағанда кулыгызны күтәрмәдегез? Ярар. Сорау бу җавапсыз калсын, ярыймы? Киләсе такым Нурлаттан үз 90-90 дип атала. Нәрсә микән, нигә микән? Хәзер белербез. Каршы алыгыз, Нурлат! Хәерле кич, дуслар! Сәлам! Алдыгызда юпишеп, ролтын ашап, агыланмаган кешеләр. Тамак учында шибешүлеп, хәзер генә депрессиядан чыгып килүчеләр. Жвачканы аннан соң да кирәге чыгар әле дип, кылак артына ябыштырып куючылар. Әйе, нәкъ менә безнең кебекләр өчен Нурлат шәһәреннән үз 90-90 командасы сезнең каршыгызда чыгыш ясый. Иртә! 90-нчы еллар атмосферасына киреп китәбез. Санкт-Барбараның беренче сериясе. Санкт-Барбараның 10.007 сериясе. Әни! Әни! Мин үстем! Әйдә шаярт та 90-нчы елларга бик ошаган. Чөнки монда командалар төркем йөриләр. Әйе! Ә смотрящийларны утыртканнар. Ә ахыргача барысы да барып җитмәячәк.
Өз 90-90 нұрлат алқышлар! Алқышлар. Яра, дәуам етеміз. Келесі тоқым бик матур исіманың дуслық деп аталау. Дуслық, алар тәтіштен келділер. Қаршы олығыз тәтіш, дуслық тоқымы! Золотай радиатор, золотай карбюратор, золотай регулятор, золотай магнита, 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 иләрінде соқланасын йөрәк. Хайырлы кеш, сезне дуслык КВН командасы сәлемлей. Қызлар, білесізме, бізде не культурный шампион бар. Оныңны кім екен ол? Білсен мен аны тұтып, яра қалғанын сөгініп тұрмын емелі. Золотай радиатор, золотай карбюратор, золотай регулятор, золотай магнита. Көрдіңіз менді, нинди шәп команда. Егерде сіз бізге нашар белгі қойсағыз, өкінірсіз, тірсегіңізді түшлерсіз. По щелчку 3:15. Өзіңіз хал етіңіз. Золотай радиатор, золотай карбюратор, золотай регулятор, золотай магнита. Ауылда келер сайлау. Ей, тау қатын қалетті, бір қотып кетелі, кеуде бітінсін. Золотай радиатор, золотай карбюратор, золотай регулятор, золотай магнита. Біздің Тәтіш районына рәхим етігіз. Бары тек біздің Тәтіш районында басқышларының ең зорысы 320 басқыштан тұра. Нәқ міне шул басқышта Кунг-фу панда мультфильмін түшірділер. Сіздің қаршығызда дуслық КВН командасы еді. Золотай радиатор, золотай карбюратор, золотай регулятор, золотай магнита, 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 магнита иләрінде. Менә шундай дуслык, шундай персонажлар. Дәвам итәбез. Келесі тоқым собадан. Біздің узған сезоннарда собадан келейділер. Еш егітлер көбісінше. Қазір тәжірибелі кішілер келді. Ешлері де бар, тәжірибелілері де бар. Қаршы олығыз собадан Сабалета. Әйдәгіз тағын бір тапыр, матур болды бет ол. Сабалета, қаршы олығыз! Hayırlı kez, sizin karşınızda Sabaleta КВН командасы! Let's get it serious, ski, let's get it, ha! Ештің дейлері, ана диджей қоя бет. Dostlar, biz sobadan. Anlaysızdır indeyim bizning kimler ekanini. Bari tek biz gina Kreml yog'indan o'tib borganda to'xtab, "Hey, selam, xalar nishik, aybatginami?" deb so'ray olamiz. Алай, любой кіші сүре алайынды. Ник соңаннан бит любой кішіге "Hey, selam, xalar aybat, o'zingiz nishik?" deb javob qaytarmanglar. Ha, ye. Жетті ділері. Biz sobalar o'zimizni shiğishimiz bilan sizni shashib atalamiz. So'ngsam narsa kutyapsiz? Aydagiz boshlaymiz. Бар шундай рестораннар берничә банкет залы белән. Аларда бер юлы берничә мәҗлес үткәрелә. Күз алдына китерегез. Банкет артисты залны бутаган. Құдағай, сен қазір қосшыға деген едің түгілмісі? Менә шундай гарип казыйны күрәсең.
суйып та тұрмағаннар. Ярар, құдағай, юққа бір шылмасын. Өзім алып қотып кетемін аны тойдан соң. Қазір давам етебіз. Шушух ресторанның көрші залында девешник. Боз қызым, әбипе. Әйдәз инде жырлағыз инде босып тұрмағыз давайте. Нәрсе bu? Қойда менің стриптизер? Сіз дәрсі ақша жиышып мұны алып келдіңіз бе? Біз аны алып келмедік. Ұлызы кірді де, бәғітлі болығыз балалар деп жылый-жылый. Открыткасын оқыды да, ойлай башлады. Қойда менің стриптизер! Эй, стриптизер ма? Білем андына, стриптизер. Ты меня называла. Достар, сіздің қаршығызда шығыш ясады 4 оқытушы һәм 3 оқушы. Собалар! Сабалета! Қарағыз әлі, ненде матур жонатарлар. Вот молодцы. Әзірленіп келгенлер. Олар да әзірленген, сіз де әзірленгенсіз. Шуңа көрі алқышлық әзірлік үшін. Екіләті алқышлар. Так, қазір, білесіз ме, бұйыл біздің, мен айттым бит, бүтін районларда этаплар үтті. Енді әйдә шайырға көп етіп командалар оғылды, тоқымлар оғылды. Шуңа көрі біз яңа блок ойлап шығардық, иніш сыман, қазір командалар өз шығышларын бір-бір ортлы көрсетелер. Өз-өзлерін иғлан етелер, өзлері көрсетелер, өзлері рәхмет етелер. Минсіз гіне болашақ ол. Шуңа көрі сіз нешекті мен тігі гіл шығып, олқышлар, рәхмет деп айтам. Сіз өзігіз, ярымы, мен сізді үйреттім нешек олқышларға керек. Білесіз ме нешек? Вот, молодцы. Екі қолны алабыз да, шабабыз. Міне, бірінші шундай блок, әйдәгіз, шул иніш сыман оққан блокны қаршы олық. Күшлі олқышлар! Сәлем Қазан, сәлем Шаяр, келдік әлі біз сізге. Шаярышып, сүйінішіп, жиң ұялап кетерге. Бүгінде Шаярдан мен, Шаяртмай болымай сенде. Көңіліме, жанарымде, Шаярдан туған тілде. Сәлем достар! Сіздің қаршыңызда осына қайдан Мәзәк Үзәк командасы! Эх, егітлер! Бір үздіріп ойысы келі! Әйдәгіз миниатюры көрсетеміз. Әйдәгіз! Кеттік! Ең ұшсызлы корпоратив мәдәниет қызметкерлерінде бола. Шуның білен біздің бию тәнәфісі табам, табынлар ортына шақырабыз барығызына. Қорағыздар жігіндер, әйдәгіз келесі елға өзі біз кедібіз етеміз де, ресторанның ішінде бейрем етеміз. Тойдарды бетіне кіші бейрем еткенді тұштан қорап отырыға. Әлді яры тәмәк тортарға қызлар шықты, бейірге де кіші болмасы е. Ей алмаз, көп сөйләніп тұрмалы. Әне, ойыны башладылар. Қорығалы! Сіздің қаршыңызда осына қайдан мәдәни үзәк командасы болды. Рәхмәт! Xayrli kishlar, sizning qarshingizda Qozon meditsina kulliyatining Yaratam taqimi. Eyda shoyat u qo'rqinish. Shunga biz bunda mediklar kerak deb o'yladik. Eyda. To'xta. Mana bit. Yo'q.
Юк, бу безнең парковщик түгел, ул акушер. Ярый, безнең бүлнисләрдә әйткәнчә без башлыйбыз, ә сез безнең мәзәкләрне тыңларга чираттан торыгыз. Медиклар корпоративынан соң болған хәл. Кызлар корпоративтан фотолар килеп җитте, кара. Хәтерлисең син да стелдән егылдың. Ой, хәтерлим, хәтерлим. Больницада булган хәл. Минем сезгә ике яңалык әйтәсе бар. Берсе начар, икенчесе яхшы. Кайсысыннан башлыйбыз? Әйдәгез начарыннан башлык. Сезгә 3 көн яшәргә калды. Яхшысын инде. Сез Саватның сольник концертына өлгерәсез! Дәрес вакытында манту тикшерергә кергәннәр. Каялы, үлчимәле. Аха, әйбәт. Нәрсә бу? Biz seni көтәбез. Нәрсә булды инде бу? Их, ислам дыр җиргә азасыз куймаган. Бер елмайчы сылымай, бер елмай, синең серле елмаюын җанламай, назлы йөзең күкләрдәге нурлы ай, бу минеке тик минеке. Сезнең каршыгызда Казан медицина көллиятының яратам такымы иде. Рәхмәт. Biz булдырабыз, алга барабыз. Biz булдырабыз, алга барабыз, алхамдулилlah. Biz изге урысу яшьләре, мәктәбебезнең йолдызлары. Хәтерегездә калыйк, призлы урыннар алыйк, мәктәбебезнең горурлыгы булып калыйк. Biz изге урысу яшьләре, мәктәбебезнең йолдызлары. Хәтерегездә калыйк, призлы урыннар алыйк, мәктәбебезнең горурлыгы булып калыйк. Сезнең алдыгызда Иске урысу яшьләре командасы. Без иске урысу, безне чын урыслар дип шутлыйлар. Шундый пәхши су. Иске урысу дигәч, кешедә стереотип туа. Бездә басу, көтү һәм кибет кенә бар дип уйлыйлар. Күптән түгел безгә дә цивилизация килеп җитте. Озон ачтылар. Нинди озон сөйлисең? Безнең алда озон гына бар бит. Алла. Булды инде егетләр. Нормальный бездә авыл. Озон да бар, озаны да бар. Эш кенә юк. Туктагыз әле. Безнең бит башкорт кырында урнашкачтан телепортыбыз бар. О ничек? Менә кара, кухнядан залга керәсең, әйме, телефонга SMS-ка килә. Приятного путешествия һәм роуминг башлана. Егетләр, телепорт дигәчен өйгә дә кайтырга кирәк бит инде. Сау булыгыз. Сәлем! Сезнең каршыгызда Каматамагыдан 3 пишмак командасы. Дуслар, без такымда 3 кеше булгач, безнең миниатюралар да 3 белән бәйле. Күз алдыгызга китерегез, 3 богатыря кызлар булган булсалар. Уф, ясап бетердеңме? Куларды. Неге вертикально? Горизонтально керек. Ә минем монда күз йомылган. Бар, төзәт.
Патшадан хәбәр. Безгә көньяктан һөҗүм иттеләр. Кызлар, ишеттегезме? Biz җылыякларга барабыз. Әйдә әзерләнәбез. Әйдә, мин нәрсә кием икән? Күлмәкме, кольчугамы? Кольчуга инде. Өстенә күлмәк ки, моторлык өчен. Келесі миниатюра три поросенка. Юк, анысы безгә кирәкми. Һәм кызлар, нишләп без Гөлрус әсәрләрен генә күрсәтәбез, ә? Эш белән бәйле татарча бер нәрсә дә юкмы? Бар. Игълан ит. Әбинең ишетсендә. Син нәрсә? Алай шаяртмыйлар. Хөрмәтле жюри әгъзалары, Сез безгә моңсыз смайлыклар куймагыз инде. Вообще, мы гибкая команда. Әйе, сез ишпешмак яратмыйсыз икән, без манты булабыз. Манты ошамый, бәлеш. Рәхмәт. Хәерле кеш исәмсез. Сезнең каршыгызда Арча аграр авыл хуҗалыгы киләте буйдаклары. Ие, аграр киләт. Бездә бит стипендияда будай белән генә бирәләр җәмәгать. Күпсез кирәкмә дуслар. Барсын да үзегез күреп китәрсез. Без башлыйбыз. Экзаменда булган хәл. Монда нәрсә була икән, абый? Монсында була. Аха, әмне булсында? Монсында р була. Аха, әмне булсында? Монсында м була. Әмне бу? Монсында и була. Соңгысында я була. Туктале, абый. Монда нәрсә килеп чыгасың? Армия түгелме бу? Армиянеке, шармия, экзаменны бирә алмадың. Сезнең каршыгызда турна алып килгән командасы чыгыш ясады. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезнең каршыгызда балык бистәсе. Без сезгә алтын балык алып килдек. Белгәнегезчә, алтын балык 3 тирәкне үти. Ләкин монда бер генә тирәк калды. Чөнки берсен монда килер өчен кулландык. Икенчесе юлда тамак ашканы, ашырга кирип чыктык. Иң мөһим бер тирәкне кемгә бирәбез? Әйдәгез Салават абыга бирик. Салават абыйның барсы да бар бит. Нәрсәгә алтын балык? Әйдәгез алайса Айбаз абыйга бирик. Айбаз абыйның да барсы да бар. Салават абыйныкы кебек түгел инде. Ансы да бар. Фестивальнең җиңүчеләре балык бистәсе. Абау, кайсыгыз теләде бу теләкне? Белмим, мин вообще торт теләгән идем бит. Аха, моңа глава звонкан. Шулайдыр. Утлар сүнгән күңел тәрәзәңдә ут булмагач тәр. Хөрмәтле хөкемдарлар, кадерле тамашачылар, күгәрчен текәләре үз чыгышын тәмамлап, сезгә кайнар сәлам юллый. Минем бәйләнеп барасыңмы, шәшәк атның бакчага, яннарында калырсыңмы? Сәлем, сезнең каршыгызда Мишарский колорит командасы. Илвина, башлыйбызмы? Башлыйбыз! Дуслар, сезнең күзәткәнегез бармы? Егетләр елдан-ел тыгызрак җинси кия башлады. Автобуста булган хәл. Юл өчен түләгез?
Қазір. Мә. Бір сом жетмей. Қазір. Керек ми, өзім төлейм. Сіздің алдыңызда Мишарский колорит командасы еді. Сәлемет болыңыз. Рахмет. Мұның білен иніш блогы тәмам алқышлар барлық тоқымларға. Қазір рәхмәтләрні оқып кетем тоғын, партнерларға башта біздің партнерларыбыз. Топқырлар ұйышмасы Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Топқырлар ұйышмасы. Зураларға, зур иттіріп рәхмәт әйтәбіз. Шулай ук Қазан Башқарма комитетына зур рәхмәтләребез. Зур иттіріп әйтәм. Так, күшәбіз инде тағын бір блокка. Мында мин һәр бір тақымны иғлан итермін. Мин әзгіне yol иттім. Сөйләшәсе келе. Сіз сағындығыз мен әзгіне? Әзгіне генә булса да, әзгіне. Алайса, давам итәбез. Келесі тоқым Қазаннан. Уйлап қына қарағыз. 27 тоқым арасында бір тоқым Қазаннан. Бір тоқым. Ол да болса 27-ші гимназиядан тігіні. Баршалығыз, 27-ші гимназия. Тігіні. Сәлемейбіз қамегізді, шатбыз сізні көрерге. КВН ойнарға келдік, біз тігіні сәхнәді. Вирус шекелі ерейбіз, күлдірәбіз сізді де. Мәскәу түгіл, Қытай түгіл, Мейдин Татарстан. Нихәл біз айда шаяртты! Әмир, сен нешап май айын күркіті бөректі айыресің? Ул бит яңа мода. Нинди мода? Не қарағыз? Менә біләсіңіз келсе, ул біздің династия. Біз аны 5 поколение киябіз. Нишек? Ышанмыйсыз ма? Менә қарағыз. Мейдин Татарстан. Әйдә шаярда миниатюралар күрсәтәләр. Әзерләдегезме? Мин әзер. Күз алдыгызга китерегез Илназ Сафиуллин синоптик. Бәхетле, мин рәхмәтле. Мин Дубайда, сез Дубакта, сизсезме? Мейдин Татарстан. Башлыйбызмы? Киде! Көз алдыңызға кетерегіз, Рима Никитина пожарный болып ішке орнашқан. Зажжемай хорошие! Эй, бізге сөндірге керек. Уволіні! О, бүгін 5 секунд ішләдім. Рекорд! Көз алдыңызға кетерегіз, Три поросенка әкетін Түркияда түшірген болсалар. Мен аңламадым. Сіз нешләп менен қурықмыйша мұнда көңіл ашып бейіп басып тұрасыз. Мен бит сізні ашым. Біз бит Түркияда. Біз қалай түгел. Келдік әлі шайырға, юбилей сезонына. Тігіні командасы бары тикалағына. Адел, Алия, Руслан, Амир, Гүзелина, Рамиля, Быялтев, Чау, Бамбина. Сөзі қошықты тігіні командасы еді. Рахмет! Ну молодцы ведь, әфәрин.
Әйтеп китәсем килә, бу блогыбызда безнең мәктәп укучылары гына булачак. Менә шундыйрак балалар, шуңа күрә әйдәгез, җитдирәк алкышлыйбыз, ярыймы? Алар сезне сизә, барысы да менә булай торалар сәхнә артында. Барысы да әлбәттә дулкынлана. Әйдәгез һәрбер команданы шуңа күрә матур иттереп, көчле иттереп алкышлап каршы алабыз. Хәзер сәхнәгә чыгалар. Ютазы районыннан быел 2 такым килде, 2 такым. Киләсе такым Бәйрәкә авылыннан. Каршы алыгыз. Бәйрәкә Ютазы. О, мин Марат Клубника. Нинди Марат Клубника, Газельдә 7 сәгать килдек. Ютазы районы Бәйрәкә командасы. Күзләрегездән күрәм, сораугыз бар. Ютазы районы Башкортостанмы ул әле ишәге белән пирожкие? Әйтәм сезгә, җавап юк. Бу безнең Тахир, ул кыска носкиларны брак дип уйлый. Әйтәм, колготки киеп йөри ул. Нәрсә? Бу Әлим, авылның патриоты. Патриоты дим. Бәйҗүлле кеше үзенең аватаркасына Бәйрәкә авылын куймый бит инде. Патриот бит инде. Идиот. Мин яратам. Сине Татарстан. Алло, мин сәхнәдә. Әйдә, кил. Сәмисез, микрофонны сез сатасызмы? Әйе, микрофонны мин сатам. Бирегез бер, тикшереп карыйм әле. Мә тикшереп кара. Раз. О, рәхмәт. Тукта әле, синдә бит микрофон бар. Әйдә безнең командага. Әйдә. Бәй, без хәзер бөтен микрофон тота белгән кешене командага алабызмыни? Бәй, безне бу принцип белән командага җыйдылар да бит инде. Нишлисең син? Кил әле монда. Монда отопление үтә, аякларга кайнар. Әйдәгез, дуслар, бу кайнарлыктадан башлыйбыз! Безнең команда аңлады, нәрсәгә солдатиклар парлашып йөриләр. Братан, арканы гына шыртады бал әле. Опа, әйбәт. Район главасы чыгыш вакытында элекер главаны күргән. Мөхтәрәм райондашлар. Теге елга инде без яңа чыгыш белән килербез. Көтүдә булган хәл. 30 сыер, 31, 32. Матурым, мин ашарга алып килдем. Эй, утадың бит инде. 1 сыер, 2 сыер. Ахырдан әбигә әйткән сүзләре белән тамамлыйсы килә. Рәхмәт, тәмле булды! Менә шулай Бәйрәкә дип аталалар, Бәйрәкә авылы. Ютазыдан бармы кешеләр монда? Барып җиттегезме? Килеп җиттегезме? Җанатарлар бармы? Юк. Әйдәгез алайса, барыбыз да җанатарлар булыйк, аларның җанатарлары булыйкмы? Так, дәвам итәбез. Киләсе такым шулай ук авылдан, Менделеевск районы, Бәзәкә авылы, Бизәкләр дип аталалар. Әйдәгез әле аларны шулай ук көчле алкышлар белән каршы алыйк. Бизәкләр! Хәерле кич. Без Бизәкләр командасы. Без Бәзәкәдән. Әйе, без гади авыл кызлары. Безнең авыл кызлары.
алда яшергәнгә күрә безнең уеннарыбыз да шундый. Беренче миниатюра алкаш белән куышлы уйнау. Ай, яшь капыя! Bir yılmayşı sığılmay, bir yılmay Senin sirli yılmayın, canlamay Nazlı yüzün köklerdeki nurlu ay Bu minike, dik minike sığılmay Алда яши торган кешеләр бу хәлне аңларлар. Ашагыз. Ә син нишләп ашамыйсың? Мин бит ул тавыкны үзем үстердем, ашаттым, эчерттем. Аша дим. Нәрсә булды тагын? Тәмле. Bir yılmayşı sığılmay, bir yılmay Senin sirli yılmayın, canlamay Nazlı yüzün köklerdeki nurlu ay Bu minike, dik minike sığılmay Бу авылдагы иң гади хәл. Кит, яшь кабый, кит, куркытма безне. Без синнән куркабыз. Кызлар! Bir yılmay Senin sirli yılmayın, canlamay Барыгызга да рәхмәт. Сезнең белән бизәкләр командасы иде. Bir yılmayşı sığılmay, bir yılmay Senin sirli yılmayın, canlamay Nazlı yüzün Бәзәке авылы, Менделеевск районы. Девам итәбез. Киләсе токым шулай ук авылдан Мәләкәс авылы. Кем белә ул кайда? Тукай районы Мәләкәс авылы ул Крэшин авылы. Шуңа күрә токымның исеме дә шундый. Супер Крэшин дип атала. Каршы алыгыз, Супер Крэшин Мәләкәс Тукай районы. Әйттерәләр түгелме, типттерәләр түгелме? Әйтергәндә, типтергәндә супер крашен түгелме? Туктагыз әле. Сез аңлыйсызмы? Без Казанда, әйдә Шаяртта. Бу сезгә Тукай районы түгел. Аңлыйбыз инде, безнең бит Родион шуның өчен 3 килограммга ябыккан. Ышанмасагыз, менә аның штаны, ул кичә аңа сыймыйдыр әле. Порфирий 5 сантиметрга үскән. Ышанмасагыз, менә аның штаны, ул кичә аның белән йөридер әле. Или бу синең штаның булып чыктымы? Яра, алар икесе дә бер иш. Уф, яра нәрсә башлыйбызмы инде? Киттек! Яз кыз мәктәптә була торган хәл. Туктагыз әле, хәзер нинди дәрес бара? Химия, аннары физика. Химия белән физика арасында ниндидер аерма бармы? Бар инде. Менә бит без химиядә тырмалыйбыз, физикада түтәл утадык. Аннары без стресс ташыйбыз физкультурада. Ура! Порфирий, син нәрсә эшлисең? А минем физкультурадан освобождение. Безнең команда бер традиция бар. 2024 елга бер әйдә Шаяртка килергә. Күрсәгез, без традицияләрне саклап тотабыз. Порфирий, син ни эшләп йөрисең? Сез үзегез әйтегез бит. Мәләкәс гим белән бетерергә. Hey! Сезнең алдыгызда Супер Крашен командасы иде. Сорамадым бит, Крашеннәр залда бармы? Мишәлләр кебек, сез күп түгел. Ярый, дәвам итәбез. Киләсе токым Мамадыштан. Менә җанатарлар уянды, easy дип язылган аларның плакатларында. Чыннан да Мамадыштан easy токымы килде. Easy, шундый заманча сүз.
Барығыз да аңлайсыздар изи нәрсе екенін. Ишіткенігіз бардыр. Мен өзі жюри ағзаларына көбірек аңлатам. Әйдәгіз, күшлі алқышлар білен бұл сәхнәдә қаршы алығыз. Изи тоқымы Мамадыш! 2024 ел 15 май қаршы алығыз. Изи командасы. Команда біздің составын еуңға кештер бизи. Яңа өрлер ялларға деп Қазанға келді изи. Элексен үштінім деме біздің теке қармаққа. Мамадышта өсіп келеші болмас düşбанаққа. Танышыны давам етен бұл бет бұла дилереп. Ислам может тоқтарсаң музыка бетінде бітті. Точно. Достар, сіздің қаршығызда Мамадыштан изи командасы. Сәлем. Достар, біз ит Мамадыштың келешек түсіне кейінебіз едік. Біз киіндік. Мамадыштың келешегі жоқ. Не, сен шулай дейсің, нешлеп сыңалайса сен кроссовкиларың оп-оп. Үмітті жоғалтасы жоқ. Достар, оңлағасыздар не біз вообще найзим. Мұнда бүтін командалар миниатюрлар көрсеті. Біз көрсетеміз, біз сөйлейміз. Мәселен, аптекада болған хал. Вот его покрем! Сам тұқта. Парацетамол сегізді білетін тұра! О, журилар, сіз мұны озып барасымызсың. Бұл вообще бомба! Слар, қазір сәхнәмізге мақсыз қонағымыз вообще найзим. Қаршы олығыз, Татарстан Республикасының рейсі Минниханов Рүстем Нұрғалиұлы. Добрый вечер, hürmetli kazandılar. Bilgenigizce bugün Eyder Şayatqa 5 yaş qatlıyım, malatsi, super ayber. No men mında aның үшін гына келмедім. Бүтін іш білән сіз енді бүтінігіз ойлап отырасыздар. Нешлеп мен бұлай киінген. Что поделаешь, мой непредсказуемый. Ояқта лифлишінке айтмышли. Прощай. Но мен аның бойынша келмедім. Тизден бізде бір-екі іс бола. Шуңа көре салават. Хотела тебя попросить. Ошылу тантанасына вывел ракивны жисаң. Жырласаң вообще бомба. Молодежно будет. Ну, надеюсь, сен рейске не откажешь инде. Аннары мен вообще-то ойвазға исім берерге келген едім. Бүгіннен ол Идрис исімін ерте. Да ладно, что ты такой серьезный? Я же вот тоже Рустем, рейс исімін ертем, нормально, терплю. Ярар, ұзын сөзінің қысқасы, ұзақ сөйлеп тұрмайым. Қысқа сөзлі кіші, бүтін жерге де барасым бар. Тем более, что-то ісі болып кетті. Сөзіні профессионалларға берем. Рахмет, күліп яшайгыз. Яшасын Eyder Şayart. Достар, бұл күріші сұңғысы болмасын. Сіздің қаршығызда Мамадыштан изи тоқымайды. Шуның білен тамам. Мамадыш изи. Ярый, көшебіз тоғын бір иніш блогына. Шулай оқ күшлі алқышлар білен. Дейдегіз, күшлірек ұянабыз. Қаршы алығыз. İniş blogu. Baba işin koyda. Solda. Baba işin koyda.
Кызлар, сәлам КВН. Кира, син бит татарчаны белмисең. Ник татарча сәлам бирәсең? Мин татарча белем. Хәзер тикшерербез. Ничек була бабушки татарча? Бабкилар. Дөрес. Кызлар, менә әйтәләр бит. Әби белән йокласан, тешсез каласың дип. Бу дөрес түгел. Тешләр үз урынында. Кемгә кирәк? Җитте. Синең тешең берәүгә дә кирәк түгел. Кызлар, әбәс нишләп әби белән бабайлар турында гына сөйләшәбез соң? Ник әби бабайлар белән дөнья тулган бит? Залда әби бабайлар, жюрида әби бабайлар. Ну, безнең өчен ТНВны да әби бабайлар карарга яраталар. Точно кирәкмиме? Җитте. Сезнең каршыгызда әби һәм бабай оныклары командасы булды. Рәхмәт, Казан! Исәнмесез, сезнең каршыгызда бердән-бер сыйныф, кемнең класс җитәкчесе, трудовик. Ул безне шын ир-егетләр булырга өйрәтте. Кирәкмәгән дәрестә мыза белән балка йөрибез, ә кирәкле дәрестә шиявшан казыйбыз. Сыйныфтагы тактаны да без кул белән сөртәбез, чөнки бездә шүпрәкләр юк. Яки бармы? Юк. Ә хәзер миниатюра. Үз эшен нык яраткан экономик укытучысы. Утырыгыз, балалар, язабыз бүгенге теманы. Ничек партларда һәм урындыкларда экономиктергә? Абый, әсен нәрсәгә тактага язмыйсыз? Икеле сиңа, беләсеңме, никадәр акбур китә, күпме су? Сиңа да икеле, күпме хәрефен әйтеп була? Исәнмесез, кирсәм буламы? Син нәрсәгә соңга калып йөрисең әле? Җәяү килдем, автобуска экономия итеп. О, молодец, утыр бишле. Ай-ой-ой. Кайта тор, син әле кичкә хәдәр кайтып җитәсең бар. Гафу итегез, без нәрсәгә экономия итәбез? Яңа мәктәп төзәргә уйладык әле. Икенче икеле сиңа, тормыш бер нәрсәгә дә өйрәтмисезне. Сезнең каршыгызда БСШ егетләре. Рәхмәт. Сәлам, дуслар. Без Адымнар Түбән Каманың Каймак командасы. Каймак ул авылында әби каймакларны миштән ала бит. Шуның өстенә зур калак белән каймакны сала бит. Менә ул без. Җитте инде сөйләргә. Нәрсә булды? Ошысы килә бит инде. Безнең мәктәптә телефоннар белән кулланырга ярамый. Шуңа күрә без аларны һәр көнне җыярга тиеш. Самат, телефонны тиз бул бир. Апа, сез нәрсә, минем телефон юк. Син хәзер генә WhatsApp'та минем статусны карадың. Тиз бул. Апа, сез нәрсәне дә излисез? Реакция. Ни реакция тагын? Реакция куям инде. Синең башың моңа да җитмәгән әле. Реакция. Дуслар, реакция куегыз.
оқушылары, қысқалықты ұсталық дилер бит. Әйдәгіз, башлыйбыз! Көз алдығызға кетірігіз. Оқушы мәктәп столовыйында болоньеза соусында пішірілген креветкалы спагеттидан шәш таба. Ну, сен шәш табырға тиеш едің? Туқтап тұр әлі, тіләшедемін деп бір берген вақытта жайға келе. Сізнің білән Шепскилар командасıydı. Рәхмәт. Сәлем, дуслар. Сәхнәдә Алабуга. Шығышны яңалықтан башлыйсы килә. Алабуга шәһәренә Бауман исемен кушарга җыйналыр, чөнки безнең бөтен шәһәр Бауман шикелле казылып беткән. Кадерле тамашачылар, сезнең арагызда мастер-бравист бармы ул? Менә, даже залда мастер-бравист бар, Алабугада юк. Кызлар, минем егетем Dyson алды, iPhone алды, Төркиягә путевка алды. Син бит әйтеп бетермәдең. Ул бит синең исемеңә кредит алды. Эх, шулай шул. Ахырында киңәш әйтәсе килә. Вакытында китә белергә кирәк. Мәсәлән, 9-нчы сыйныфтан соң. Рәхмәт! Yazmaşına beyle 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 yazmaşına Исәнмесез, сәхнәдә Буа районы Салкынчай командасы. Ә хәзер миниатюралар. Әти белән сөйләшү. Никәл улым? Әни мен эчмәдем. Син ишерекме әллә? Син ничек белдең? Синең әтиең? Әти син дә эчтең ахрысы. Нигә? Мин синең кызың. Ничек капы логотипын уйлап тапканнар? Синең берәр уең бармы? Уйларым? Юк, уйларым. Минем дә уйларым юк шул. Ярар, шулай гына калсын инде. Ярар, калсын. Сезнең белән Салкынчай командасы иде. Рәхмәт! Привет! Дуслар, кунаклар, күршеләр. Без Чүпрәленең студентлар каймагы командасы. Киттек! Хәзер урам тулы Китай машиналары белән күз алдыгызга китерегез. Китай машиналары бер авыл абзые Китай машиналары салонында. Исәнмесез? Исәнсез? Сез миңа нәрсә саттыгыз соң? Черри. Сепханалы исеме дә авыр бит, Теге ишеген ачкач нинди тавышлар чыгарасың ул? Кая? Ничек инде кая? Чин-чин-чон-чин ди. Сез моны әйтәсез бит. Конечно әйтәм. Аны бит мин рәнеп беттем. Исәнләшә шулай сезнең белән. 你好，主人。 Вагалейкум ассалам. Тагы бер сорауым бар. Сез ниндидер функция бар дигән идегез. Удержание полосы ниндидер. Аны ничек кабызыргасың? Нигә ул сезгә улга? Ничек инде неге? Мин оннан печән чабып барам. Ә ул арттан пакуска җыеп бара. Киттек алайса күрсәтәм. Әйдә. 你好，主人。 Исәнләштек бит инде.
класста студент каймага командасы болды. Рәхмәт, Казан! Әйдәгіз, уянабыз! Зал! Алқышлар инеш блогына қаршы алығыз. Крешіннер жиылма тоқымы! Многие думают, что С — это Супермен, но на самом деле С — это Крешіннер. Та-та-та-та-тарка, яңа сезон башлана, Крешіннер қайтылар, Агдеев бик шатлана. Крешіннер Жулпанның сәхнәсендә, Бізден соң булашыға, Һәм сәхнәне ішкірә. Егетлер, қызлар, мен де шәп яңалық, мен командаға яңа қызны шақырдым. Таныш болағыз. Бұның деп басқа көкейінде? Воу, кулишігім менім, тынышлан. Вообще-то, мен блогер, олы барыша, һәм менің үзімнің жырым бар. Ну, бұлай қарап тұрға сенің по-любому хужаң бар бет. Ну же, башлаймыз ма? Алайса әйдәгіз, менің миниатюрдан башлаймыз. Әлбәтте, матырым. Мен 861 ел крепостное правоны бітіргеннер. Ну, көңілің болды ма? Болды. Құрбалы достар, әлбәтте Крешіннер енді қазір сіздің... Салават, привет! Ты чё так далеко сел? Не шабирал отырдың? Мен сені үзлейм. Сен жүреде отырасың міне? Ого, конечно, Салават, ол бет ғырмәтлі кіші. Білесіңіз келсе, Салават, бірден бір кіші, который Камал театрын отпусқа жібәрі. Кстати, 1 августтан 18 августқа қадар Камал театры Салават. Кстати, мен да буламдыр бет, Салават абай. А что это у вас, Аида Шаяр, да? Я же тоже юморист. Менің, кстати, бір мәзәгім да бар. Утраларды нешектер Ринат Рахматуллин, Салават абай, һәм Жәвит абай охотада. И бұларын қоршысына келеді зор аю. Салават абай әйті, әйдәгіз мен атам. Ринат абай әйті, давайте лучше мен атам. Жәвит абай әйті, алло, Зульфия, а можно мен атсам? Вообще прикол. Ну все, мен кеттім, все, давайте. Салават абай, ну сен это, заклама, сам понимаешь, кулны алыштырырға ярамай, да? Давай, күтіп қалам, мұнашылар! Құрбалы достар, Аида Шаяртның төп мақсаты ул әлбәттә туган телне саклау. Без Крешіннер бу юнәлештә татарлардан да ким көч куймыйбыз. Біз бит хәтта татар телендә молимся. Сезнең белән Крешіннер җыелма командасы иде. Рәхмәт, дуслар! Ну, молодцы, қойттылар, Крешіннер. Күттік бит біз аларны. Молодцы! Әфәрин. Девам етәбіз. Узған елны шулай оқ финалист болды, 2-ші орын яулады.
Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татфак Дилүс улы. Каршы алыгыз! Give me a parachute. Барығызға да сәлем, менің есімім Дилияр, һәм мен Татфактан. Әйе, мен бір өзім. Дұрысын әйткәндә бір өзім болғанда бүтін әйберге жетіші бітіп болмай. Шуңа күрә мен өзіме двойниклар топтым. Әйе, менә бу Дилияр работяга. Ол менің әбейімнің жай күні бүтін бақшасында ята. Так, бу Дилияр симпатичный. Әйе, ол менің қызым білән йөрөй. Дұрысын әйткәндә олар қойша қолмашынып тұралар. Ну, зато бүтін үсі қанағат. Әби топ. Гүммен алғанда, мен узған сезонның вице-чемпионы, һәм миңа менә мұның қатлық медальләр берділер. Мен аларны қоя итергә дә білмейм, менә бу минем ёлка. Әйе, менә бу минем әби. Туқта, әби, мен бит сиңа 2 медаль берген идем. Вот. Но аңлайсыздар инде, бір үзіңе бүтін кішілерні шоққатырға ауыр. Шуңа күрә, мен бір үзі бүтін Россияны шоққатырған кішіге мөрәҗәгать итергә булдым. Алло, это служба безопасности Сбербанка? Ха-ха-ха, шутник бу. Алло, исәнме Ринат абай? Сәлем. Менә беләсеңме, ничектер югалдым. Кешеләр оныта башлады. Әйт әле миңа, ничек хайпануть? Менә, инем, менә сиңа дисклар. Менә монда видеолар бар. Анladыңмы? Әйе. Да шуларны күрсәтерсең. Ринат абай ул видеоларны булай да бүтән кеше күрде бит инде. Юк инде бу яңа видеолар. Яңалары бу. Гүммен, Ринат абай, сезнең нинди планнар? Менә мин төгеннән кайткач, үземә решил. Яханнамнан кайткач, мәйтән башка монда әйләнеп кайтмам дип. Сез колония турындамы? Юк инде, эстрада турында, татар эстрадасы турында. Ладно. Ну, инде хәлләр бар, братишка. Воляда. Ну, воляда инде ничек, погода әле нинди, что-то май, яңгыр ява. Ну, конечно, инде мин юк бит. Мине башка туктата алмыйлар бит. Дөрес әйтәсез. Ярар. Дөрес әйткәндә, бу малай нәкъ минем сыман. Мин дә шулай кашандыр бер үзем генә калдым. Кешеләр дә көлделәр. Свидание закончилось. Ладно, братишка, видеоны күрсәтерсең, понял? Tukta yangır yaumare. Sağış bastı küngелемне аңлары. Сен кайдасың сөйгән ярым кайдасың? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Сезнең алдыгызда Дилүс улы командасы иде. Мастодонт. Алкышлар Дилүс улы! Хабрид Отовый! Һәм инде бүгенге зур фестивалебызны, тапшырубызны тәмамлыйлар узган елның чемпионнары Актаныштан Нәмәкәй такымы. Каршы алыгыз! Шешкә атты гөлләрең, көндә сулар
сезонда чемпион қалғаннан соң 100 мыңға Илгизерге қошлар сатып алдық. Ну, қая инде алар? Сын, әне, оқша көп бейт, қошқына түгілі, қошлы егіт сатып алдық. Егітлер, сіз не мен тұрда біреуірді сөйлемейсіз? Нәрсе сені тұрда сөйлеп бұла? Мен массовканың ең тіке, ең крутой актері. В смысле? Ну, міне талашығыз. В смысле? Аңладыңыз мұн енді сәләтлі команды. Башлайбыз! Шешке атты гүллерің, күнде сулар сипкенге. Көз алдына кетірігіз, Оқтанышқа текшіру комиссиясы келген. О, қонақлар келіп жеттігіз ме, рәхим етігіз Оқтанышқа. Но, Оқтанышқа кірір алдынан сізге башта металлорамка шоузарға керек. Әйдегіз әлі? Пип-пип-пип, оппа. Әйдегіз әлі керек? Пип-пип, оппа. Әйді, пип-пип. Жоқ, бір тимір бар мыны? Жоқ, күнбағыш қана. Күнбағышқая бір әлі? Әйде керек? О, мына өте бәт. Әлі күнбағышқа бір нәрсе яшырдыңыз ма? Әйтігіз бары бір табан. Ну-ка, пип-пип. Әлі барып жетмәдім. Яра инде, яра, мә тұт. Мен бұл болтикны сразу көрген едім. Яра, Оқтаныш турында сөйлейм. Ну, міне Оқтаныш. Міне, бізде күз күні құшлар ұшып кетейім. Хәм йоз күні қойтмайлар. Тоқтағыз әлі, әсізде орыслар яшимсың? Әлбетте яшайыны, Машка, Люська. Нешлесе сыйырлар бит ол? Сыңсыз нәрсе, сыйырларының милләті yok деп ойлайсыз міне. Ей, сақ бұлығыз. Анда бір нәрсе де yok еді бейт. Сақ бұлығыз. Нәрсе болды аңа? Білмейм, анда реально бір нәрсе де yok еді. Әміне мұны қарағыз әлі. Бұл Оқтанышның ғұрурлығы. Шүп бит бұл. Әйтен бит, ғұрурлық бермей аны көтеріге. Сақ бұлығыз. Нәрсе еді бұл? Әмінсі метро. Біз аны көміп қоймадық, штап міне бұл Оқтанышский приз битке үттеріп істі. Ого, метролары да бар. Я, нәрсе ойлайсыз, коллегалар? Береміз ме? Ярый, біз ойладық та сізге шәһәр статусы берге болдық. Сіздің қаршығызда Оқтаныш шәһәрі еді. Рахмет. Әлі аңламадым мен тағын айтып барады деп мен нәмәкей болдым. Қайсы яқтан сен, қайсы яқтан сен. Нәмәкей, бұл әзей, аның қаршыңда кілшей. Тағы бір тапқыр алқышлар, зур рахмет нәмәкей Оқтаныш. Мұның білен. Шығышлар тәмам. Барлық тоқымларны шоқырам сәхнәге әйдегіз. Қул шабабыз, қышқырабыз. Мұның білен достар, тоқымларымыздың шығышлары тәмам. Алқышлыбыз тағын бір тапқыр. Қазір енді ең қызығы көшеміз нәтижелерге. Кім бүгін жеңуші? Кім номинацияларда жеңді? Кім яулады? Ул күтілген исімлеріне, ул лайықлы исімлеріне. Әйдегіз, жюри ағзарларына сөз береміз. Фестиваль ашылышы номинациясын иғлан еді Рамиль Агдеев. Ей, достар, біріншіден айтасы келе, бек зур рахмет барлық командаларға. Қаминді барлық районларының жетекшілеріне, міне бұл матур, бек тәжірибелі командаларыны бізге мында Қозанға Әйдә Шоярт фестиваліне жібергеніңіз үшін зур рахмет. Қаминді бірінші номинация фестиваль ашылышы. Кім деп ойлайсыз? Урусу командасы! Күшлі алқышлар, Урусу командасы! Юғалар Хоман ышанмайлар, Рамиль. Ышанмайлар, Урусу. Молодцы, әфәрин.
Все. Болды. Devam etemiz. Шыннан да тарихи вакыйга менә карап торам егетләргә, кызларга шундый тарихи нуктада басып торалар. Чөнки кайбер командалар шыннан да бәлки бүген менә бер чыгыш ясарлар да башка чыкмаслар. Кайберләре шушы татарча КВН әйдәшәр дөньясына килеп керерләр һәм алга таба зур уңышлар белән безне сөендерерләр. Менә егетләргә, кызларга да карап торам. Мин әйтәм, бүген аларның хәтта язмышлары да хәл ителгәндер, чөнки кемнәрдер шушы КВН дөньясына кирип китеп, алга таба тормышларын да медиа белән юмор белән бәйләрләр. Шуңа күрә тарихи вакыйга дип истә калдырыгыз әле. Инде музыкаль номерга килгәндә, музыкаль номерлар аның кадәр күп булмады. Шуңа күрә безгә сайларга тагы да авыррак булды. Әмма ләкин менә һәрберебезнең истә калган бер номеры бар. Ул Дубай шәһәре турында һәм команданың исеме теге ни. Аларны котлыйк әле. Иң яхшы музыкаль номер теге ни. 27-нче гимназия Казан шәһәре. Илназ Сафиуллин турында җыр. Бу команданың бүрекле актерына бирмичә булмый инде әлеге дипломны. Егетләр, кызлар, молодцы. Кая карыйбыз? Рәхмәт, Айваз. Так, киләсе номинация иң шәп мәзәк. Киләсе номинация иң шәп мәзәк игълан итә Салават Фәтхетдинов. Салават абый. Хәерле кич барыгызга да. Мин тормышта теге ничек дип әйтим икән, бер начар гадәтем бар. Мин экономия итә белмим. Миндә экономия дигән әйбер юк. Аның экономикасы да юк, инде экономиясы да юк. Мин шундый кеше. Шуңа күрә тапталмаган тема дип әйтик. Бу һәм бу юмор Балташ командасы. Иң шәп мәзәк Балташ такымы экономия турында мәзәк. Экономия дәресе мәзәге. Рәхмәт. Так, дәвам итәбез. Киләсе номинация иң шәп актриса. Без моннан сорадык тамашачыдан. Кем күбрәк ошады? Җавабын әйтмим инде, ярыймы? Иң шәп актриса игълан итә Айваз Садыров. Кызларны игълан итү дигәндә һаман миңа тапшыралар әлеге эшне. Менә музыкаль номерга караганда кызлар чыннан да күбрәк булды. Башлар катып бетте сайлый. Шуңа күрә инде без күп уйлап тормадык. Бер генә кыз түгел, командадагы барлык кызларга да тапшырырга булдык. Биектау районына. Кызлар, иң яхшы актрисалар Биектауда. Идегез, кызлар, молодцы! Молодцы! Иң шәп актер номинациясы игълан итә Рамил Агдеев. Шулай ук Рамил вакытында шәп актер иде. Иң яхшы актер Изи Искәндәр Мамадыш. Димәк, Рөстәм Нургалиевка китте. Бүләк. Так, киләсе номинация, ул номинация түгел инде, ул инде хәзер урыннарга күчәбез. Безнең 4 урын бар. Беренче, икенче, өченче һәм Гран-при. Хәзер инде 3нче урынны игълан итә безнең Айдар Хисамуддинов. Айдар, әйдә. Хәерле кичләр. Инде әйдә шаярт яңарып бара, әбиләр китте. Инде 3нче урынга килгәндә нәрсә дип әйтим, Бог любит троицу, шуңа күрә, наверное, керәшеннәр булыр. Керәшеннәр, 3нче урын. Алкышлыйбыз. 3нче урын, керәшеннәр. Җыелма такымы. Айдар, син бүтән әйткәнеңне монтажда калдырам да әбиеңә җибәрәм, ярымы? Ярар, җибәр. Все.
Рәхмәт керәшеннәр, рәхмәт Айдар. Икенче урын игълан итә Алия Рөстәм кызы. Ну, Алия дип әйтә алмыйм. Хәерле кич баршагызга да, кунакларга, оештыручыларга, җитәкчеләргә, җан атып утыручыларга. Менә сәхнәдә чыгыш ясаган һәрбер такымга да, һәрбер командага, име? Һәрбер гаиләгә, кичкенә генә гаилә бит инде алар барсына да мин рәхмәтлемен. Кемдер менә татарча яңа гына өйрәнеп килә. Татарча сөйләшергә, чиста сөйләшергә бу бик авыр. Инде киләсе икенче урынга килгәндә, икенче урынны алган команда 10 меңгә лаеклы диплом гына түгел, акчалар да бүләк алачак. Ләкин мин алар белән менә шушы сәхнәдә генә очрашасым килә. Чөнки больницаның стеналарында артистлар белән очрашасым килми. Biz аларны медиклар дип йөртәбез. Медиклар командасы. Алкышлар! Рәхмәт сезгә, Алия. Дәвам итәбез. Беренче урын! Игъланда Камил абый. Рәхим итегез сәхнәгә. Алкышлар белән каршы алабыз. Беренче урынны. Кая не безнең беренче урынга бирә торган не? Алкышыгыз, әйдәгез. Әйтимме? Юк, сез беләсез. Саба районында, ну, алар бая әйтте инде, Сабаны инде район икән беләсез ди, ну, Рөстәм Нургаев туган балык бисәсендә туган башытады. Ну, менә мин бирәм Саба районына беренче урында. Сабалета! Беренче урын! Әйдәгез әле фотоға төшер өчен монда микрофонны алып, матур фото чыксын. Молодцы, алкышлар, әфәрин! Зур рәхмәт, Камил абый. Хәзер инде интрига. Барыбыз да көтәбез, әлбәттә, кемгә гран-при, кем гран-при яулады, име? Гран-прины игълан итә, әлбәттә, Салават Фатхетдинов, Салават абый, каршы алыгыз. Зур сүздің қысқасы, біз бұл бақас, бұл гран-при, аның бәясы 50 мың сум. Енді біз кеңеш ашты, келесі елді масштабы енді бұл икеншірек бәйлер болыр, Алла тілесе үскарак мінер. Ең бақассыз тезгіне хал етілген орын болды бұл гран-при Дерюс Улы. Демек, гран-при исемен яулады Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара бакланышлар институты Татбак Дерюс Улы! Туктагыз, алып куйым әле, матур фото болсын. Дилияр, котлыйбыз сине. Так, ну, нәрсә? Көчле алкышлар жюри әгъзаларына зур рәхмәт аларга килгән өчен, нәтиҗәләр өчен. Шуның белән бүгенге уен тәмам, зур фестиваль тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр килегез, карагыз, әйдә шаяртны яратыгыз, татарча сөйләшегез. Сау булыгыз!